Исәнмесез дуслар. Бүген без дәрестә шәҗәрә төзүнең төп принциплары һәм төрләре белән танышачакбыз. Бу дәрес гомумән шәҗәрә белән кызыксынган һәм шәҗәрә төзү нәрсәдән башларга икәнен файдалы булачак сезгә. Беренче чиратта шәҗәрә төзүнең принциплары. Гомумән шәҗәрә төзү бик хаталы һәм бик кирәкле эш. Һәм аның үз принциплары бар, нигезләре. Беренче чиратта инде ул һәрбер шәҗәрәнең документаль форматтагы ул подтверждение дип әйтик. Ниндидер чыганакларга ул карарга тиеш. Ул да булса архивларга, иң беренче чиратта инде гаилә архивына үтеп китик. Гаилә архивында сакланган фотографияларга, сакланган документларга, ул да булса таныклык, никах таныклыгы, үлем таныклыгы, туу таныклыгы, ул да булса хатлар, бәлки сезнең ата-бабаларыгыз үз яшәгән чорда язып калдыргандай мемуарлар, үз истәлекләрен язып калдыргандай. Бу беренче чиратта. Икенче чиратта инде ул аудио, видео язмалар. Әти-әниләрегезнән, бәлки әби-баларыгыздан калган видео язмалар саклангандыр. Ул да булса, менә 90-нчы елларда бик тә популяр булды. 2000-нче елларда видео язмалар, видеокассеталар, гомумән гаиләнең вакыйгаларын, ул да булса сезнең беренче сыйныфка бару, анда бала туу, роддомнан алып кайту, анда күп кенә шундый бик кызыклы моментлар сакланган дип ышанып калам сездә. Шул аудио язмалар, мәсәлән, минем танышымның үз бабасының җырлавы аудио язмада калган. Бу бик тә тарихи чыганак дип әйтик. Икенче принцип ул тикшерү. Гомумән шәҗәрә төзелгән вакытта без җыябыз бар документларны, туплыйбыз мәгълүмат һәм аны җыю гына түгел, аны тикшерү дә кирәк. Чөнки һәрбер кеше, русча әйткәндә, должен относиться критически к источникам. Бу беренче принцип. Ул нинди вакытта язылган, иң беренче чиратта, нинди условияларда язылган ул. Мәсәлән, ул хат булсын ди, ул язма булсын ди. Мәсәлән, сугыш вакытында тыл искә төшә, мин әбиемнең хатерләре искә төшә. Аның шундый ни булган дип әйтик, вакыйга. Фермада эшләгән чагында аның үз нормасын урлаганнар, ипи нормасын. Ул вакытта 400 грамм булган кеше санына, кеше башына. Һәм аның үз иптәше урлаган ачык вакыты, нәрсә дип әйтәсең, ул да инде ипи дип әйтсәк тә дөрес булмас, чөнки ул төрле премисларга кушылып ясалган ипи. Менә нинди кеше сыйфатымда ачыла инде. Әбиемне язып калдырган үз хатерләрендә, аның бераз үпкәләү хисе дә килгән инде, балалар. Ләкин да аңларлык ачлык вакыты, сугыш, шуңа күрә һәрбер чыганакка без дөрес яктан, дөрес призма ягыннан карарга тиешбез. Бу икенче принцип. Һәм өченче принцип инде тарихи бәйләнеш. Һәрбер тапкан ата-бабагызның исеменнән, ул да булсын ди, шул метрик китаплары, аның турында әле үтеп китәчәкбез. Ревизия кенәгәләре, һәрбер документ буенча сезнең әтигезнең, мәсәлән, бабаягызның, олы бабаягызның бәйләнеше булырга тиеш. Мәсәлән, кайсы чорда күченүләр булган, кайсы төбәктә яшәп килгәннәр. Шундый бәйләнешләр булырга тиеш. Анда, мәсәлән, сез тапкансыз икән документ, минем бабам Әл-Мөхәммәд исеме икән, бу документта да Әл-Мөхәммәд, ул бер авылдан, авыллардан инде, бер авылдан, һәм ул сезнең бабагыз булырга мөмкин түгел. Булырга, шундый очракта булырга мөмкин. Фамилияларда туры килсә, мәсәлән, мин үземнең чыгып әйтәм, минем фамилиям Хәлиуллин, күршедә яшәйде бер әби, анда исеме, фамилиясе Хәлиуллин. Күбесе уйлыйлар иде, без туганнар дип. Ләкин мин тарихи документларга карагачтын, үз шәҗәрәне төзегәчтен, без инде русча әйткәндә однофамильцы, бер үк фамилиялар гына, без туганнар түгел. Шундый очракта булырга мөмкин. Шәҗәрә төзү этапларына килгәндә, инде ул беренче чиратта мәгълүмат җыю. Иң беренче чиратта сез үз гаилә әти-әниләрегездә булган, әби-бабаларыгызда, ләкин өлкә яшендәге буыннар
үлкен яштагы кешеләрдән мәгълүматны җыя аласыгыз һәм ул кирәк тә. Аларның истәлекләре, аларның хатирәләре, нинди документлар бар, барысын бәйләп, нинди фотографиялар, барысын бәйләп, җыеп, сез аны өстәлгә салырга тиешсез. Икенче килгәндә системалаштыру. Менә бары җыелган мәгълүматны сез системага салырга тиешсез. Нинди документ, нинди анда фотография, нинди видеоязма, аудиоязма, нинди алар бер-берсе белән бәйле булырга тиеш. Өченчесе ул шәҗәрәнең формасын сайлау. Безнең традициядә безнең umuman шәҗәрәне гарәп теленнән агач дип атала. Шәҗәрәне агач форматында төзү безнең традициягә кергән. Ләкин инде хәзер заман үзгәрә һәм аның төшерү оформлениесе төрле булырга мөмкин. Ул да булса агач форматында да, таблица форматында да, диаграмма форматында да. Үзегезгә ничек уңайлы, ләкин безнең әлеге көндә традицион формат бара, ул да булса агач форматы, төп нигездән тамырларында нәселнең нигез салучысы һәм инде аның будакларыннан балалары, яфраклары, оныклары һәм башкалар. Дүртенче этап ул тупландыру, бар мәгълүматны, архивдан мәгълүматларны, документларны җыйгачтан аларны тупландыру һәм төзәтү. Вакыт бара, бер шәҗәрәне төзеп куйгачтан ул агач гомумән үсәп бара бит инде һәм безнең шәҗәрә дә шулай үсә. Безнең балалар булырга мөмкин, оныклары, аларның дәвамчылары һәм инде шәҗәрә, ул шәҗәрәне постоянно аны үзгәрелеше булырга тиеш. Шәҗәрәнең үзгәрелеше булмаса, инде аның дәвамы да юк. Хәзер шәҗәрә төзүнең 3 төп формасы белән танышабыз. Ул да булса, беренче форма агач форматы. Әйтеп үткәнчә, агач форматы ул борынгы форматтан килгән һәм визуаль яктан да ул бик тә уңайлы. Аның тамырлары нәселнең нигез салучысыннан барлыкка килә инде. Мәсәлән, бик темир, ул агачның төп нигезендә була, аның исеме. Аның токымнары инде анда будаклары чыга. Оныклары, оныкчыклары, балалары, яфраклары. Менә шушы визуаль форматта ул бик традицион формат дип әйтик. Агач форматта килгәндә, шуны әйтеп үтәргә кирәк, бу үз туганнарыгызга, туган көннәргә бик тә уңайлы бүләк була. Ул күп кенә очракта өйләргә кергәндә, ул агач форматы, матур рамада сез аны диварга элеп куя аласыгыз. Чөнки килгән кунаклар сезнең туганнарыгыз, анда барып үз исемнәрен тапсалар, ул бик тә шатландыргыч бер вакыйга дип әйтсәк тә дөрес булыр. Икенче формат ул иерархия, таблица форматы. Бул да үтеп китик, бик визуаль ягыннан бик уңайлы формат. Архивта эшләгән вакытта шушы форма белән эшләү сезгә тәкъдим итәм. Ни өчен? Архивта бик тә күп документлар була һәм тизне язып алу, мәсәлән, кагазга язып алу, аларның аннан соң стрелкалар җибәрү, аларның хатыны, уллары, стрелкалар җибәрү, шушы иерархия форматында бик тә уңайлы була. Гомумән, мин үзем дә шәҗәрә төзегән вакытта иерархия форматы белән кулланам. Соңнан гына инде мәгълүмат туплангачтан, аны рәткә китергәчтән, ул матур рәсем форматында, агач форматында инде төзи аласыгыз. Шуның белән дәрес тамам. Киләсе дәрестә без ничек архив документлары аша, метрика китаплары аша, ревизия кенәгәләре аша, гомумән тарихи документлар аша үз нәселне, үз ата-бабаларыбызны, әби-бабаларыбызны табу. Зур рәхмәт, очрашуга кадәр.